Хайырлы кеш исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Сабад укынары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар каршына 10 март җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Атна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин Альмира Дәүләтова таныштырырмын. Безнең әлеге чыгарылышта ел хатын-кыз күзлегеннән ир-ат республика конкурсында җиңү яулаган райондашларыбыз республика җитәкчеләре белән очрашуга барды. Районның сәләтле балалар мәктәбендә табигать дәресләре уздырылды. 8 март халыкара хатын-кызы көне якынлашканда Көллияттә Әтләр берлеге тарафыннан матур бәйрәм чарасы үтте. 6 мартта ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашыннан республика бәйгесендә үз номинацияларында җиңү яулаган 5 райондашыбыз Казан шәһәренең Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында президент ярдәмчесе Минтимер Шәймиев белән очрашу тантанасында булып кайттылар. Эше барның ашы бар, хезмәте барның хөрмәте бар. Татар халык мәкалендәге бу сүзләр бүгенге язма геройларына кагыла кебек. Әле күптән түгел генә Биектау районында булып узган ел хатын-кыз күзлегеннән ир-ат республика конкурсында җиңү яулаган райондашларыбыз республика җитәкчеләре белән очрашуга барып кайттылар. 8 март халыкара хатын-кызлар көне уңаеннан оештырылган әлеге чарага баручылар арасында Югары Симет авылында гомер кичерүче Рушания Шамилова да бар. Аллага шөкер, балаларым мехрибанлы, шәфкатьле булдылар, тәүфикле, хидаятлы булдылар. 5 баласына килдем. 5 балан хәзер инде Аллага шөкер башлы күзле булдылар име. Үзем 2 кайттым, 7 бала булдык име. 7 бала булды. Әлхәмдүлиллаһи шөкер, ачлык, ялангачлык күрмәдек. Әрсез булдык. Хезмәт сидек, хезмәт генә хөрмәт бит. Хезмәт сисәң генә хөрмәтле буласың. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Алай авырлыклар күрмәдек, малайларым бик тәртипле булдылар. Алла малаем Илдус шофер булып эшләде. 10 ел армиядан кайткач име. Менә ул армиядан кайткач шофер булып эшләде. Аннан Казанга китте. Казанда үз тормышы белән башланды име. Үз тормышы. Барсысы да үз ишекләрен ачып керәләр. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Бик рәхмәтле мин Аллаһ Тәгалә. Алар үги булмадылар. Шундый тәртипле булдылар, Аллага шөкер. Мең рәхмәт аларга. Бүген кемнәр белән яшисез? Бүген тәпчек улым Айдар белән аның 3 баласы бар. 2 малай, 1 кызы бар име. Әлхәмдүлиллаһи шөкер. Рәхмәт хөкүмәтебезгә. Пенсияләрне биреп тора, Аллага шөкер име. Рәхмәт. Илдән үтә хәсрәт бирмәсен. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин бүгенге көн. Шушы көнгә кадәр яшәткән Аллаһ Тәгалә алдагы көнгә дә саулык, сәламәтлек бирсен. Һәр барчабызга байлы дип күрешмиләр бит. Саулык, сәламәтме дип күрешәләр име. Дөньяда саулык, сәламәтлектән дә зур байлык юк. Аллаһ Тәгалә шуннан айырмасын сезне дә. Ләйсән Билалова үзенең хезмәт юлын балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган шәхес. Сабадагы сәләтле балалар интернат мәктәбе директоры ул. Бүгенге бәйрәмгә ифрат дәрәҗәдә сөенеп баруы хакында белдерә. Күңелдә бик матур хисләр, үзе яз, үзе матурлык, үзе бәйрәм килеп җитә. Менә инде зур дәрәҗә безнең өчен районыбыз хатын-кызлар исеменнән шу тантанада катнашу. Президентыбыз да үзебезнеке бит инде. Шуңа күрә күңелдә иң матур, иң рәхәт хисләр генә бүгенге көндә. Туган як җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте сыер савучысы, Татарстан Республикасы алдындагы хезмәтләре өчен ордены, фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнгән сыер савучы Кадрия Ибрахимованың эше дә, тормышы да киле. Әнә шуңа күрә җырлап яши ул. Кулыңдағы гармоныңнан игіздеріп ойнайсың, матур күйләр ойнай кемнеген ойлайсың. Гармоныңның түймәләрен ничек белеп басасың, әл инде ұяласың, қызлар көрсәң қашасың. Гармоныңның түймәләрен ничек белеп басасың, әллә инде ұяласың, қызлар көрсәң қашасың. Республика җитәкчеләре белән очрашуга баручыларның тагын берсе ул Шәмәрдән мәдәният йорты директоры Рушания Хаҗиева. Бүгенге көндә бездә бик зур шатлыклы матур көннәр. 8 март җитә. 8 март җитер алдыннан әлбәттә инде без хатын-кызлар конкурсында катнашып, җиңеп кайттык. Бу безнең өчен зур дәрәҗә. Мин халкымны мәдәниятле итәргә тырышам. Үз хезмәтеңне тырышып башкарсаң, яратып башкарсаң, тормыш матур, яшәү күңелле.
Хатын-кыз күзлегеннән ир-ат номинациясында җиңүчеләрнең берсе ул балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбе директоры Рифат Хисамов. Бу конкурста мин действительно беренче катнаштым. Бик күңелле вакыйга булды әйтик. Җиңеп чыктык. Иң беренче инде мин шушы якынлашып 8 март көне белән катнашым килә. Но Саба районы хатын-кызларына караганда инде действительно алар күп эш куйдылар, действительно тырыштылар. И шундый зур конкурста җиңеп чыктылар. Мин аны действительно поздравляю. И үзем дә шул конкурста җиңеп чыктым инде. Тоже бик рәхәт булмады. Бик әзерлек күп булды. Шуңа күрә күп көч куелды. Инде нәтиҗәсе килә. Шушы менә бүген президент яна барабыз шашыра дип әйтә инде. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннеханов һәр җиңүчегә истәлеккә бүләкләр һәм чәчәкләр тапшырды. Аларга фидакар хезмәтләре өчен рәхмәтләрен җиткерде, бәйрәм белән тәбрикләде. Һәм алар барысы да истәлеккә фотога төштеләр. 8 март бәйрәме алдыннан Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов Саба дулкыннары радиосында туры эфирда тапшыруда катнашты. Елга берничә мәртәбә радио дулкыннар аша шулай турыдан-туры халык белән аралашып, кызыксындырган һәм борчыган сорауларына җавап бирәм. Район башлыгы халык мәнфәгате җирле хакимияткә алга таба нинди юнәлештә эшләргә кирәклегенә юл күрсәтә ди ул. Халык тарафыннан яудырылган күп санлы сораулар һәм аларга җавап бирү эфирның төп вакытын биләде. Чынлыкта район башлыгы белән буласы әңгәмәгә бик күп сорау җыелган иде. Язмача килгән гызырлар белән беррәттән радио эфир вакытында телефон аша да элемтәгә кереп теләк тәкъдимнәрен җиткерде халык. Бер сорау проблеманы да Рәис Миннеханов читтә калдырмыйбыз диде. Бер эфир барышында гына җавап бирә алмаганнарын көндәлек эш тәртибенә кертеп хәл итү бурычын куйды ул. Сезнең шушы җитәкчеләр белән шушы передачаны алып бару зур әйбер. Инде шуның нигезендә районның фикере, нинди проблемалар безнең районыбызда барлыгын белеп торабыз. Менә бүген көндәге элемтәдән дөресен дә менә безнең мал заводының проблемасы ул дөресен дә зур проблема. Киләчәктә аны ничек булса саклап калдыру. Инде бүген көндән дә шәп тора торган шушы инвесторларның киләчәктә дәвам итүләре. Без үзебезнең яктан нәрсә эшли алабыз, аны әйберләр эшлибез. Инде бүген шушы табигатьнең матурлыгын матурлау турында халыкның уе бар икән инде. Ул зур әйбер инде. Без бит инде элек андый фикерләү дигән әйбер юк, ничек булса да хезмәт хакын булдыру, нидер юл булдыру, авыллар белән тоташтыру дигән әйбер. Дөрес, безнең бүген көндә монда андый сорау булмаса да урамнарда юлны түшәп бетерү. Ул мин уйлыйм, җәйгә чыгуга ул мәсьәлә күбәр, потому что безнең кышкы периодта да бүген табигать шундый карына күбәйтеп бирде, ул проблемалар барлыкка килде. Аларны теге бүген таләпкә туры китереп старту турында сүз бара дип әйтим инде. Монда ул сүзләр бик күп таралмаса да районыбызда ул мәсьәләләр безнең бераз бездә генә түгел, бөтен республика буенча күтәрелеп барыла. Инде мәдәният йортлары буенча да сорау туа. Инде бүген көндә кеше өйдә ятырга тырышмый, ничек булса мәдәнияткә барырга тырыша. Ул зур әйбер. Инде мәдәнияткә тарту бик авыр. Мин әйтәсем килә менә предприятие учреждениеларга бик зур рәхмәтле. Авылларга барып менә бу концертларны кую, анда халыкның шу хәтле күп килүе, ул берсен-берсе игътибарлы булу, хөрмәт итү дигән сүз инде. Халык беренчедән иң күп сорау инде ул киләчәктә шушы йорт урыннары буенча ул шулай булырга тиеш инде ул. Аннан соң киләчәк буын үзенең балаларын укырга кая кертү, ничек итеп кертү, ул мәсьәләләр белән киләләр. Инде өченче мәсьәлә ул күп булмаса да ул бар. Инде ул шурыннары белән ниндидер проблемалар барлыкка килү. Безнең хатын-кызларыбыз мин әйтәсем килә, инде табигать яраткан бит инде. Яраткан караганда хатын-кызны табигать та яратып, алар матуррак, алар сабыррак, алар эшчәнрәк. Менә табигать аларны яраткан икән, шундый итеп без ничек яратмаска тиеш. Шуның өчен чын күңелдән аларга исәнлек, саулык беренчедән, руштай сәламәтлек, гаилә булганнарның гаилә бәхете, балаларының игелеген күреп, инде өлкәннәребезне аларны зур хезмәтләр өчен
Her vaqtını zurlap, rahmetlerimizi bildirip, bugün hinde de aların uzayın kengişlerin biru. Kileşek bugün matur kızlarımızga, aların bütün xeyalları turmuşqa açsın. Endi öz bilimlerin, öz maturluklarını saklap, şuşa matur dünyada yaşarga yazsın. Beyram bilen. Шөкер, бүгенге тормышыбыз яхшы. Районыбыз, авылларыбызның матурлыгы, алардагы чисталык һәм тәртип хакимлек итү һәркем өчен горурлык. Шулай да әле камиллеккә ирешкәнче эшлиселәр бик күп. Халык үз мәнфәгатен җиткереп торганда, моңа ирешү эшне күпкә җиңеләйтә. Районыбыз яңалыклар белән таныштырубызны алга таба дәвам иттерәбез. Билгеле булганча, 2017 ел Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә экология һәм иҗтимагый киңлекләр елы дип игълан ителде. Шул уңайдан Татарстан мәктәпләрендә табигать дәресләре узды. Аның берсендә президент Рөстәм Миңнеханов үзе дә катнашты. Мондый дәрес безнең районның Сәләтле балалар мәктәбендә дә уздырылды. Тулырак алдагы сюжетта. Дәрескә Саба муниципаль район башлыгы Рәис Миңнеханов, район башкарма комитеты җитәкчесе Рауил Гасимов, мәгариф бүлеге җитәкчесе Илфат Шакиров, район экологы Ришат Билалов һәм башка җитәкчеләр килгән иде. Мондый дәресләрнең максаты балаларга табигатькә зыян салмау гына түгел, аны саклау мөһимлеген дә аңлату. Безнең районда экологиягә зыян сала торган зур завод-фабрикалар юк дәрәҗәсендә. Кислород белән баетучы урман, агачлар да җитәрлек. Саба районда экологияның торышы яхшы дип бәяләнә. Чөнки инде безнең һәрбер ике коммуналь район икегә бүленеп, ике коммуналь эшләп килә матурга иттереп, аларның һәрбер шүпкәләр лицензияләре бар. Ой саен һәрбер авылдан ике тапкыр шүп җыела инде. Инде экология елын яңадан дәвам итеп, безнең узган елда инде сулыкларны саклау елы уңаеннан бик күп кенә ныклы эшләр эшләнгән иде. Һәм шул ук вакытта үзебезнең иске карьераларыбызны рекультивация ясаган идек. Инде быел дагы экология елы уңаеннан яңадан да бу эшләр дәвам итәчәк инде. Безнең яңадан планга инде 2017 елда 6 карьер, шул иске карьерларны рекультивация ясау керде. Инде бу уңайдан без хәзер экология белән бөтен мәктәпләрдә балалар белән очрашып, аларга экологияның торышын аңлатып, инде безнең яңадан дагы үзебезнең табигатьнең чисталыгына ничәтеп игътибар итәргә кирәклеген өйрәтәчәкбез. Инде шулай дагы яңадан бер әйтеп китәсе килә, безнең менә бу ОСПИСтрой организациясе быел узган ел ахырында лицензия алып кайтты. Шуның нәтиҗәсендә мин әйтер идем, үзебезнең оешма предприятиеләргә, булган индивидуальный предпринимательләргә үзләреннән чыккан чүпне яңадан кабат эшкәртүгә шушы ОСПИСтрой оешмасына тапшырсыннар иде. Чөнки соннарга караганда 2015 елда шушы кагаз гади без уйлаган кагаздан гына дигән ОСПИСтрой оешмасы 400 тонна кагаз җыйган иде. Инде ул бөтенебез дә шушы акциягә ныклап катнашып, үзебезнең кулланышта булган бөтен отходларны дип әйтик, икенче әйләнешкә җибәрсәк әйбәт булыр иде. 9-10 сыйныф укучылары чарага ныклап әзерләнгән иде. Әлеге тема буенча белемнәре дә шактый. Дәрестә алар төрле проектларны тәкъдим итте. Экологик проблемаларны чишү юлларында эзләде. Сулыкларның пычрануы, завод-фабрикалардан чыккан калдыклар, шүпчәрнең таралып ятуы, автотранспорттан чыгучы начар һава һәм башка төрле мондый күренешләр экологик контрольне көчәйтергә мәҗбүр итә. Проводить как можно больше занятий на природе. На переменах показывать мультфильмы, где герои на своем примере показывали бы то, как нужно беречь природу. В каждой школе построить живой уголок, чтобы учащиеся заботились о животных и любили их. Каждому классу в школе можно взять шефство над каким-нибудь участком реки, леса, над птицами и заботиться о них. Вместе с родителями и другими взрослыми проводить уборку берегов, озер, деревень и городов, проводить конкурсы среди детей и родителей по экологии. О победителях рассказывать в газетах и интернете. В лесу развесить знаки и плакаты о бережном отношении к природе, где людям бы объяснялось в картинках, что нельзя разрушать муравейники, мусорить, жечь костры, ломать и вырубать деревья, загрязнять реки и озера. Фотографии браконьеров и вредителей развесить в общественных местах, чтобы им было стыдно, что они загрязняют и портят природу. Выпускать разные компьютерные и настольные игры для взрослых и родителей, для взрослых и детей, где герои боролись бы за охрану окружающей среды, а главный приз достался бы тому, кто больше сделает хороших ходов для сохранения нашей природы. Вот какой мой план. Если я стану министром экологии, то обязательно вместе со своим помощником постараюсь сделать так, чтобы все люди жили на чистой и здоровой планете.
Мәктәпләрдә экологияны саклау буенча ел әйләнәсе күләмле эшләр башкарыла. Укучылар төркемнәргә бүленеп сорауларга җавап бирде, актуаль мәсьәләләргә җаваплар эзләнелде. Алия Кабирова бойлар сабасында үсүче ылыслы агачларның санын барлап, шактый кызыклы проект төзегән. Ул аны җитәкчеләр алдында да тәкъдим итте. Чыгышыннан күренгәнчә, бүгенге көндә бойлар сабасында барлыгы 1081 төп ылыслы агач үсә, һәм бу әле бик аз дәрәҗәдә диярлек. Аның күләмен арттыру саба биләмәсендәге экология сыйфатын тагын да яхшыртыр иде дигән фикердә ул. Решение экологических проблем города выполняет древесно-кустарниковые насаждения. Они выполняют эстетическую, санитарно-гигиеническую и рекреационную функцию. Особое значение в озеленении городов играют хвойные породы. Гипотеза исследования. В озеленении поселка городского типа «Богатые Сабы» не уделяется должного внимания хвойным видам. У них малый видовой состав и низкая плотность в озеленении. Укучыларны шулай ук Сабинка елгасының пычрануы да борчый. Җитәкчеләр белән берлектә аны хәл итү юллары да эзләнелде. Кеше күбрәк велосипед белән йөрсә, автомобильдән чыккан начар һава да кимрәк булыр иде дигән мәсьәлә күтәрелде. Ваша идея, они всегда интересны. По, значит, озеленению. Я сам сторонник этого хвойного. Конечно, он чуть-чуть капризный при пересадке, поэтому но я думаю, мы с вами вместе уже будем создавать именно созданные. У нас не было такого созданные школьниками улицы, да? Вообще прелестно. Пройдут года, через 20 лет вы потом скажете, вот это мы сажали эту улицу. Вот. Всегда. Я помню, вот в 4 классе первую посадку я участвовал, я знаю, где это находится. Для меня до первый всегда забывается и последний. На середину, конечно, посадку, как уж я использую. Мы каждый год на посадку ездил и большие объемы посадки делал. Эколог Ришат Билаловка район башлыгы Рәис Миңнеханов тарафыннан балалар белән бергә экология торышын тикшереп, контрольгә алырга кушылды. Узган 2016 елның көзендә районыбызда әтиләр берлеге оешып эшли башлады. Берлекнең төп максаты гаиләләрдә балалар тәрбияләүдә килеп туган проблемаларны хәл итү, балаларын ялгыз үстерүче гаиләләргә ярдәм итү. Әтиләр берлеген Саба аграр көллияте директоры Закирҗан Бикмөхәммәтов җитәкли. 8 март халыкара хатын-кызлар көне якынлашканда көллияте әтиләр берлеге тарафыннан матур бәйрәм чарасы үтте. Бирегә балаларын ялгыз үстерүче һәм инде аларны үстереп кеше иткән әтиләр шакырып хөрмәтләделәр. Бәйрәм чарасында әтиләр берлеге оешмасы әгъзалары һәм районыбызның төрле авылларында гомер итеп тормыш юлын сыңар канат белән кичеп тә балаларына ныклы тәрбия биргән аталар катнашты. Аграр көллият студентлары алар өчен матур бәйрәм концерты бүләк итте. Үз тарафларына әтиләр бик күп матур һәм назлы сүзләр ишеттеләр. Моңлы җырлар, сагышлы шигырьләр тыңлап, дәртле биюләр карадылар. Бу көчле йөрәкле аталарны бер язмыш берләштерә. Алар балалары өчен бердән-бер терәк. Үзләрендә көч табып, язмыш сынавына бирешмичә, атагына түгел, ана назында бирүче олы затлар. Олышыңар авылында яшәүче гомер буе балаларга география фәненнән белем биргән Мөнир абый Газизҗанов тормыш иптәше белән нибары 7 генә ел яшәп кала. Улы белән кызын тәрбияләрлек көч ул вакытта аңа ничек килгәнен ул үзе генә белә. Бүген инде аңа 70 яшь, балаларының рәхмәтен ишетеп яши. 2 балам бар. Олысы малай 1976 елга, кичкенәсе кыз 1981 елга. Әниләре вафат булганда кыз имчакта калган иде, малайга 6 яшь. Аларны тәрбияләүгә хәзер инде авырлыкларын туган билгеле, җиңел булмагандыр. Икесенә дә югары белем бирдем, Аллага шөкер. Берсе ветеринарный институт тәмамлады, икенчесе педагогический институт тәмамлады. Хәзерге вакытта икесе дә Казанда эшли. Үз тормышлары бармы менә? Үз тормышлары бар, икесенең дә икешәр баласы бар, берәр малай, берәр кыз. Димәк, аныклар сөйеп яшисез. Аныклар сөйеп яшисез. Яра үзегез генәме хәзер бүгенге көндә? Хәзерге көндә үземне балалар кайтып хәлне белеп торалар инде. Шәмәрдәндә гомер итүче Илгиз Шәйхелисламов та һәлакәттә вафат булган хатынын җирләгәннән соң берсеннән-берсе яшь 3 кызын ныклап тәрбияләргә сүз бирә. Иң авыр чакларында район башлыгы Рәис Миңнеханов, элеккеге аппарат җитәкчесе Расих Хәсәновлар бик ярдәм итте дип аларга рәхмәтен белдерде. 2000 елда хатын Казанга барышты, аварияга 2 сәгатьтән үлә инде.
Шуна іш бала белән калдым мин. Оласы как раз мәктәп бітірген генә медколледжга урнашкан укый башлады. Икенчесе 10 класска күчкән, кичкенәсе инде 2 класста укып калды. Хәзер үзләренең тормышлары бөтенесе высшее образование алдылар. Шундый әйбәт яшәп килгән вакытта bir zaman бөтенесе шелпәрәмә килде. Мин нишләргә дә белмәдем инде, конечно. Ничә ел яшәп калдыгыз бергә? Иптәшегез? Миңа 50 яшькә тулган гына менә юбилейны отмечать кенә хатын миннән 11 яшькә кичи, аңа 39 яшь туган, безнең туган көннәрдә рәттән генә. Шуннан инде аннары сөткетте уйлап, үземне кулга алып, әйтәм, байтыр булмый. Балаларны икенче көнне әниләрне җирләгәч чакырынды, барысын җыйдым да, әйтәм, балалар иләмим, сезне аякка бастырырмын дип әйттем инде, Аллаһка шөкер. Сүземдә тордым. Кеше булдылар. Мин шул балаларыма сәламәтлек телим, бәхет телим инде. Әтиләр үз язмышлары турында һәм теләк-нәсихәтләрен әйтеп, студентлар каршында да чыгыш ясады. Бу очрашу көллият укучылар өчен тәрбияви чарада булды. Икенче курс студенты Илназ бу әтиләрне геройлар белән тиңли. Без гаиләдә 3 бала, минем 2 апаем бар. Әтигә карата сүзләрем, ул әти гомердәге бик зур кеше ул. Аны ул гел янында булмаса да, гел сөйләшмәсәгез дә, хәлеңә дә белеп тормаса, ул гел синең өчен борчыла һәм гел булыша. Аның әйткән сүзләре, эшләре андый нәрсәгә әни өйрәтә алмый. Ул һәрбер гаиләгә бик кирәк. Әти кеше сине үзеңне әти булырга әзерли. Бу әтиләр өчен геройлар. Чөнки әни дә булырга, әти дә булырга ул бик авыр. Әни гел янында йөрсә, гел булышса, ашарга пешереп торса да, әти эштә акча эшли гаиләне тотырга, гаиләне сакларга. Бу әти кешеләр бөтен эшендә үзләре башкара. Алар чыннан да геройлар. Берлек рәисе Закирҗан Бикмөхәммәтов оешма әгъзалары белән очрашып гаилә мәсьәләләрен хәл итәргә тырышабыз ди. Инде чын үрнәк аталар хакында ул, алар алдында баш ияргә һәм сокланырга кирәк дип ассызыклады. Зур батырлыкка тиңнәрим аларның бу эшләрен, чөнки семьяда бүгенге заманда әти, әни исән булып та гына тәрбияләү бик авыр. Менә әтиләр үзләренә калып шушы авыр yükne üzerinin җилкәсендә алып бару ул икеләтә авыр. Икеләтә генә түгел, күбрәк тәрдән. Мин аларны геройлар дип атарым. Һәм менә без аларны бүген кунакка чакырдык. Өстәлләр әзерләдек. Şeyler читәбез. Шулай чакырдык. Совет председательләрен һәм яңадан да күчтәнешкә пакетлар әзерләп куйдык. Мотор номерлар һәм безнең аларның әзрәк кенә күңелләрен күрәс килә һәм шуларның примерында үзебезнең балаларны дагы тәрбияләргә безгә киләчәккә зур шаныш тудыра. Әйе, тормыш катлаулы, адәм баласы каршына ул мең сынавын китереп куя, әмма бөтен кеше дә алар каршында ныклы аякта басып кала алмый. Тормышның язылмаган законнарына бирешмичә, авырлыкларны ыра-йыра, тормыш арбасын бөтен җаны белән тартып, балаларын кеше алдында кимхор итмичә, җил яңгырдан саклап, сабыйларын үстереп кеше иткән һәм шул ук вакытта халык алдында йөз аклыгын саклап кала алган сыңар канатлы хатын-кызлар, барын югалткан иратлар шиксез соклану уята һәм хөрмәт-ихтирамга иң лайык батыр йөрәкле кешеләр. Бәйрәмнән соң кунаклар белән аралашу түгәрәк өстәл һәм чәй табыны артында дәвам итте. Хатын кызыл изге җан иясе нәсел җебен дәвам итүче, бер-берсенә ялга буыннарны килер заманнарга илтүче дип шигырьләрдә юкка гына әйтмиләр инде. Тимершык авылында укытучы булып эшләүче Миңсылу Миңнеханова да иң мөлаем, иң тырыш хатын-кызларның берсе. Татар әдәбиятында үзләренең иҗатлары белән зур урын биләп торучы язучыларыбыз бик күп. Менә шуларның берсе Башкортстан якларында туып үскән язучыбыз Илдар Юзеев. Onun icadın şiir yolları bilen başlap җибәрәсем килә. Мин һәр язны сагынып көтеп алам. Сиреннәрнең чәчәк атуын тик ни көтә, юкка көтә күңел, үсмер чакларының кайтуын. Ташлар да кайтыр, сиреннәр дә чәчәк атыр, һәр елны ни көтәм? Яшьлек дусларымның образларын,
күңелемдә кабат терелтә. Миңсылу ханым Миннаханова Тимершек авылында туып үскән. Укытучы булу теләге аңарда бик кичкенә яшьтән үк туган. Укырга кергәнче уенчыкларын җыеп аларга белем биргән. Аның 30 еллык педагогик стажы бар. 1990 елда Тимершек мәктәбендә эшли башлаган. Башта технология фәненнән укыткан. Аннан соң озак еллар укыту эшләре буенча директор урынбасары вазифасын башкарган. Соңгы 8 елда балаларга татар теле һәм әдәбияты буенча белем бирә. Хезмәтемне бик яратып башкарам ди ул. Шушы теләк мәктәптә укый башлагач тагы да артты. Беренче укытучым Мәмдүх Әлмиевна, инде ул мәрхүм, авыр туфрагы җиңел булсын. Ул безгә ныклы белем һәм тәрбия бирде һәм аның класска кирип, такта каршында басып, безгә белем бирүе, бүтән киеме, рәвешләре миндә чынлап укытучы булырга кирәк икән дигән карарны кабат инандырды. Аннар инде югары сыйныфта укый башлагач, сыйныф җитәкчебез Захидуллина Анна Филипповна булды. Ул бик таләпчән, кырыс укытучы булса да, балаларга карата шундый ягымлы иде. Һәм бүтән көчен, бүтән рухын шушы балаларга белем бирүгә багышланган укытучыларыбызның берсе. Ул инде миндә кабат менә бу теләкне арттырды гына. Һәм мин 10 сыйныфны бетергәннән соң Казан педагогия институтына укырга кирдем. Анда инде 5 ел белем алганнан соң беренче хезмәт юлымны Мингәр башлангыч мәктәбендә башлап җибәрдем. Үткән һәм хәзерге көн балаларын чагыштырып биргән бәясе дә кызыклы аның. Балалар һаман да шул балалар инде алар. Аларның шаян вакытлары да бар. Алар кайчакта бик акыллы да, ләкин нинди генә вакыт булмасын, мин үзем балаларны бик яратам. Аларның тискәре гамәлләрендә, кайчакта туган тискәре гамәлләрендә бик уңай гына хәл итәбез дә. Алар миңа барыбер уңай яктан килеп басалар. Элеккеге укучылар, алар ничектер менә тыйнак, акыллы, тыныч булып күңелдә калганнар. Безнең укыган чорда шундыйрак иде инде. Хәзерге укучылар үз фикерләрен бик төгәл әйтә беләләр. Белемгә омтылыш көчле укучыларда. Менә бу бердәм дәүләт имтиханнарының кирип китүе балаларда бераз гына курку уятса да, ләкин белемгә этәргеч ясады. Балалар белемнең кирәклеген аңлап укыйлар. Укучы балалар да укытучыларын бик ярата. Сыйныф җитәкчемне бик яратам. Ул минем илһамландыручым, уңышларымның юлбашы ди Зилә Фатыйхова. Ул балалар белән һәрвакыт уртак тел таба. Үзенең хезмәтен бик төгәл башкара. 5нче класстан бирле без төрле мероприятияларда бик актив катнашабыз. Үзебез театр студиясе ясадык. Һәм һәр елны Шәүкәт Бектимеров исемендәге театр спектакль конкурсларында призлы урыннар яулыйбыз. 2017 елда Дулкыннар конкурсында катнаштым һәм район этабында 2нче урынга лаек булдым. Тиздән без республика конкурсында да чыгыш ясаячакбыз. Шулай ук мәктәп күләмендә уздырылган без бергә конкурсында мин беренче урын яуладым. Безне алда район көтә. Шулай ук Каюм Насыри исемендәге бүтән республика конкурсында мин беренче урынны яуладым. Минем барлык уңышларым артында Мислу Фәнәвиевна тора. Ул һәрвакыт рухландыра, илһамландыра һәм көч бирә. Быел гына да Тимершек мәктәбенең олимпиадалардан 5 урыннары бар. Айгөл Гаттарова шулай ук укытучысы Миңсылу ханымны үзенең уңышлары белән сөендереп тора. Уку безнең төп бурычыбыз булып тора. Шуңа күрә без үзебезнең укуларыбызны төрле фән олимпиадаларында катнашып сынайбыз. Быел дагы татар теле һәм әдәбияты фәннәреннән безнең районда 5 урыныбыз бар. Шулай ук безнең мәктәптән 5нче класс укучысы Баязит тагын быел республикага барып үзенең татар теле фәненнән көчен сынап кайтты. Шулай ук төрле белемнәребезне без фәнни конференцияларда катнашып сынайбыз. Мин үземдәген быел регионара конференцияда катнаштым, нәсел шәҗәрәсе буенча. Һәм анда 3нче дәрәҗәле диплом яуладым. Быелгы көз мул килде. Көннәре дә шәп тора. Хәтта киберку булып, кояшы да кыздыра. Табигатькә сокланып,
Як-ягыма каранып, кайтып киләм урамнан. Ни күрим? Үрлеп төшкән бер кабак коймадан. Әйтерсеңлә, бакчасына сыймаган. Кояш нурында ялтырыйдыр сап-сары малтур кабак. Кабакка зур конкурс дип радиолар сөйләгәндә, ничек торасың карап? Як-ягымда һичкемнең юклыгын белдем дә мин, чаптым тиз генә өйгә. Кабакны элдем дә мин. Эй чабам мин, эй чабам, тирлим, пешәм һәм кып-кызыл утта янам. Кайтып җиттем бугай дип, борылып баксам артыма, кабак хуҗасы Сәрби әби дә минем артымнан чаба. Кычкырадыр үзе, кулында бер зур таяк. Ник алдыңа имансыз? Ул минем алтын кабак. Бер кабакка калганмыни, тынычланыр, нишләсен? Капкабыздан кирдем киттем, тик шулай да шикләнеп төшереп куйдым киләсен. Тиз генә өйгә кирдем дә, әни, мин кабак таптым дидем. Сусадым, ардым, кичкә күтәреп кайттым дидем. Әни никтер куанмады. Алып куйды кабакны. Һәм шул вакыт шакташык шакыйлар бит капканы. Көпә-көндез кем шакылдый? Кем үлгән ул келәне? Эй, пешагым кергери дип чыгып китте бит әни. Капканың теге ягында сукрана Сәрби әби. Бир тизрәк, кая минем кабак? Бая урлап качты синең кызың карак. Бер шора юк, гафу үтенеп, бирде әни кабакны. Ну, Сәрби әбин заткаш, әй укытты сабакны. Хәзер юлда ни ятса да, әйләне бузам инде. Иясе бардыр диеп, калдырып китәм инде. Чынлыкта мин үзем бер дә андый кыз түгел. Тырышып укыйм, ярдәмчелмен, яхшы да һәрчак күңел. Мин үзебезнең класс җитәкчесе Мисул Фәнәвиевнаны 8 март белән котлыйсым килә. Аңа сәламәтлек, гаилә бәхете, балаларының игелеген күреп, озын гомер кичерсен. География укытучысы Рәмис Фазылов сөйләве буенча Миңсылу ханым белән алар кулга-кул тотынышып, берсе мәктәп директоры, берсе укыту эшләре буенча директор урынбасары булып эшләгән. Үз эшенә җаваплы карап, түгел үз эшен җиренә җиткереп башкара торган педагог буларак һәм хезмәткәр буларак мин аны әйтәсем килә. Һәм инде аның мәктәптә генә түгел, билем һәм тәрбия бирүдә генә түгел, тормышта да ул һәрвакыт үзенең эшен әни буларак та, иргә, хатын буларак та җиренә җиткереп башкаручы кеше икәнен түгел әйтә алам. Шу форсаттан файдаланып, хөрмәтле хатын-кызларыбызны, гүзәл затларыбызны, аларның матур бәйрәмнәре, 8 март бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Аларга һәрвакытта сабырлык, саулык, сәламәтлек, гаиләләрендә бар тик тынычлык булсын. Без инде безнең барлык дип әйтергә кирәк булган кирлекләребезне, безнең барлык булган мәнфәгатьләребезне кайгыртып торганнар өчен аларга тагын бер кат бик зур рәхмәт. Һәм инде алар бит безгә тормышта бүләк итүчеләр. Шуңа күрә гүзәл затларыбызның тагын бер кат бәйрәм белән бары тик шатлыкта, саулыкта, сәламәтлектә генә үтсә иде гомерләре дип теләп каласым килә. Без әлбәттә Рәмис әфәндедән ир-ат күзлегеннән хатын-кыз нинди булырга тиешлеген дә сорамый кала алмадык. Аны инде бүгенге көндә мин генә түгел, миннән күбрәк яшәгән ир-атларда түгел генә җавап бирә алмый торгандыр. Ну, гаилә башлыгы буларак мин әйтәсем килә, хатын-кыз ул гаиләнең учагын, җылылыгын саклаучы, аны яклаучы һәм инде гаиләнең төп тылын тәэмин итүче кеше буларак торырга тиештер дип уйлыйм. Чөнки гаилә нык булганда гына, тыл нык булганда гына без инде ир-атлар ышанып, ниндидер эшләр башкарабыз, ниндидер үрләр яуларга итерә алар безне. Һәм аларга таянып кына без нәрсәдер эшли алабыз дип әйтәсем килә. Чөнки хатын-кыздан башка тормыш күз алдына китерүе авыр. Кайчан кайтып берсәк тә алар инде безне якты йөз тәмле сүз белән каршы алсалар, һәм инде шулай узатып калсалар, без һәрвакыт өйгә атлыгып, кайтырга атлыгып, һәм инде гаиләне сагынып торырбыз дип өметләнәм. Тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Энҗе Биктемирова да Миңсылу Миңнеханова турында уңай фикердә. Мисул Фәнәвиевна безнең мәктәбебезнең иң тирән белемле, иң тәҗрибәле укытучыларның берсе. Аңа нинди генә киңәш сорап килмә, ул һәрвакыт үзенең киңәшләрен бирә, сорауларга җавап түгел җаваплар бирә.
Без аңа һәрвакыт таянабыз. Инде ул менә 30 елдан артык шушы мәктәптә укучыларга татар теле һәм әдәбияты фәненнән белемнәр бирә. Һәм ул шулай ук безнең мәктәбебезнең коллективының саклаучысы да, яклаучысы да. Чөнки инде ул безнең профсоюз җитәкчесе вазифаларында башкара. Һәм һәрбер укытучыны ул безне яклый, саклап килә дип әйтәсе килә безнең. Без инде аңа чын күңелдән рәхмәтле. Аның укучыларының да нәтиҗәләре бик күп. Район һәм республика олимпиадаларында приз урыннар яулыйлар, конференцияларда битләп катнашалар. Гаилә минем көчле терәгем ди Миңсылу ханым. Ире белән 2 ул үстергәннәр, аларга белем һәм тәрбия биргәннәр. Үтә дә җаваплы укытучы эшендә аңа гаилә җылысы ярдәм итә. Укытучы хезмәте хисапсыз хезмәт инде вакыт белән исәпләшми торган хезмәт. Иртү китәргә кирәк. Завуч булып эшләгәндә бигрәк тә өйгә кайтып керә алмадым дип тә әйтсәң була. Хәзер дә бик соң кайтабыз. Әгәр дә гаиләң ныклы булмаса, синең гаиләңдәге тормыш иптәшең ныклы терәк булмаса, бу хезмәтне башкаруы авыррак булыр иде дип уйлыйм мин. Гаиләм, Аллага шөкер, мин эшкә сөенеп киләм, өемә сөенеп кайтам. Олы улым инде үз гаиләсе белән Казан шәһәрендә яши. Бер оныгыбыз бар. Икенче улым Казан мәдәният университетын бетерде. Хәзерге вакытта менә шул культура эш белән шөгыльләнә, банкетлар алып бара, концертлар алып бара, үзләренең хезмәтләреннән тәм табып, матур гына яшәп яталар. Алар минем ныклы терәгем, гаиләм. Тормыш иптәше белән аларны Сабантуй таныштырган. Быел аларның гаилә корып яшәүләренә 30 ел. Хатын-кыз нинди булырга тиеш дигән сорауга да ул бер дә авырсынмый, сабырлык дип җавап бирә. Менә сабырлык булса, теге гаиләдә яшәгән вакытта гел яратышып, сөешеп кенә яшәп булмый. Төрле каршылыклар да килеп чыга. Әгәр дә хатын-кыз сабыр булса, эндәшмичә калса күп вакыт, бу авырлыклар да матур гына көйгә салына. Оннан соң хатын-кыз инде ул гаиләдә җылылыкны саклаучы, җылы учак шикелле булырга тиеш. Балаларны да үзенә тартып торучы, иргә дә хөрмәтле булырга тиеш ул. 3 март көнне балалар иҗат үзәгендә республика күләме без бергә балалар халык иҗаты фестиваль конкурсының муниципаль этабы башланып китте. Фестиваль конкурс ай буе төрле номинацияләрдә дәвам итәчәк. Аларда катнашу өчен 120дән артык заявка кабул ителгән инде. Әлеге бәйгеләрдә район мәктәпләренең төрле түгәрәкләрендә шөгыльләнүче укучылар катнашачак. 3 март көнне үткән фестивальдә рәсем, декоратив, гамәли сәнгать юнәлешен үз иткән укучыларны күреп була иде. Алар түгәрәк вакытында өйрәнгән шөгыльләрен жюри каршында тагын бер кат эшләп, сәләтләрен, осталыкларын күрсәттеләр. Укучылар шулай ук вокал, хореография, халык ансамбле, нәфис сүз, театр, фольклор кебек номинацияләрдә көч сынашачаклар. Җиңүчеләр апрель аенда узачак республика турында катнашу хокукы ала. Сигезенче март көнне лесхоз бистәсендә ат казанган спорт остасы Сочи шәһәрендә узган Паралимпия уеннарында 2 тапкыр чемпион калган Рушан Миннугулов призына Саба муниципаль районы башкарма комитеты һәм Бердәм ил фонды ярдәме белән лыжня здоровье чарасы үткәрелде. Ярышта 130дан артык кеше катнашты. Чаңгы ярышы 12 категория буенча узды. Ачылу һәм бүләкләү тантанасында районның башкарма комитет җитәкчесе Рауил Гасимов, ат казанган спорт остасы Сочи шәһәрендә узган Паралимпия уеннарында 2 тапкыр чемпион калган Рушан Миннугулов һәм районның спорт һәм яшьләр эшләре бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов катнаштылар. Ралина Хафизова, Айзат Фатхрахманов, Сабина Хабирова, Салават Галиев, Айсулу Шаймиева, Рамил Шакиров, Язиля Галяметдинова, Руслан Миннугулов, Гүзәлия Фатхрахманова, Дамир Шакирҗанов, Гөлсем Миннеханова, Азат Дәүләтшин үз категориялары буенча беренче урынга лаек булдылар. Барлык катнашучылар, җиңүчеләр һәм призерлар грамота, медаль, истәлекле бүләкләр белән бүләкләнделәр. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Рекламадан соң җирле бүләк тапшыруында очрашырбыз.
звони мне больше. Первый раз в незнакомом городе? Срочно нужна новая сим-карта? Хотите подарить не только новый телефон, но и новый номер? А вы уверены, что покупка сим-карт без оформления договора является безопасной? При покупке сим-карты без оформления договора вы не застрахованы от бесконтрольного списания денежных средств, закрытия вашего счета в любой момент, отсутствие возможности смены тарифа и оператора. И до вас эту карту могли использовать в противоправных действиях. Всегда покупайте сим-карты в официальных салонах связи. Оформление договора занимает всего пару минут. Договор с оператором связи – ваша защита и безопасность. Ходить устал? Иди на портал. Экономьте свое время. Пользуйтесь порталом госуслуг Татарстана. На сайте работает 240 быстрых и удобных сервисов. Вводите показания счетчиков и оплачивайте услуги ЖКХ. Подавайте заявление на постановку ребенка в детский сад и отслеживайте статус заявки. Оплачивайте услуги детского сада. Проверяйте оценки ребенка в электронном дневнике и пополняйте карту школьного питания. Записывайтесь на прием к врачу, оплачивайте налоги и штрафы за нарушение правил дорожного движения. Сотни тысяч людей ежемесячно получают электронные услуги и экономят время с порталом госуслуг Татарстана. Присоединяйтесь к нам также с помощью мобильного приложения. Часто реклама кредитов и займов выглядит очень заманчиво, но она не всегда бывает честной, потому что недобросовестные рекламодатели могут умалчивать о скрытых комиссиях, процентных ставках и гарантиях. ФАС предупреждает, вводящая в заблуждение реклама противозаконна. До сих пор ходите на почту или в банк, чтобы оплатить услуги ЖКХ? Воспользуйтесь мобильным приложением госуслуг Татарстана. Вводите данные счетчиков, оплачивайте услуги ЖКХ без комиссии, настройте автоплатеж и другие сервисы. Экономьте время и деньги. Быстро оплачивайте электронные услуги через мобильное приложение и портал госуслуг Татарстана. Современные дети пользуются мобильными телефонами не только для того, чтобы звонить и писать СМС. Игры, фотографии, поиск и получение информации. И как все родители, мы переживаем и волнуемся за своих детей. А нашим родителям, конечно, нужен телефон, чтобы совершать звонки и писать СМС. Они не играют в игры, но иногда с их телефонами происходит странное. И в самый неподходящий момент наши близкие могут оказаться без связи. Абонент временно заблокирован. Сумма на вашем счете недостаточна для совершения исходящих вызовов. Привет, бабушка, привет, дедушка. А вот и девочки, а мы вас заждались. А что такое контент-услуги? Контент-услуги – это платные подписки на различную информацию, курсы валют, погоду, полезные советы и многое другое. Если вы хотите контролировать расходы на мобильную связь, обратитесь в любой салон вашего оператора и разделите счет. Платите отдельно за услуги связи и отдельно за контент-услуги. Разные договоры на мобильную связь и контент-услуги – защита вашего бюджета. Вы контролируете ваш телефон, а не наоборот. Параллельде кухонный турна оштырыга бит тузган бит инде. Гараж төзелмәгән, кредитны түләтергә кирәк. Зарымызда рассрочкага эшләр бит, үзләре килеп эшләр, наштыкка китәләр. Әйдә, алай балайса. Алай үземсез, сезнең зарыңыз тыңлый. Өйең ямле, тормыш жайлы, Зармустан җиһаз алсаң. Дустым, бер дә алданмассың, Зармуска заказ бирсәң. Зармус мебель фабрикасы заманча, зәвыклы, сез теләгәнчә җиһаз ясый. Бездә хәзер 15%-ка кадәр ташламалар.
шулай ук 2 елга кадәр кредитка бирү яки 4 айга кичектереп түләү мөмкинлеге бар. Матурлыкны үз күзегез белән күрәсегез килсә, Зармус кибетенә килегез. Биредә киң ассортиментта бүлмә ишекләре һәм аркалар да бар. Безнең адрес: Байлар сабасы, Төзүчеләр урамы, 7нче йорт. Телефон номерлары 25 000. Зармус. Не теряйте нас там, где ездят машины.